Мой тренерский день начинается с того, что мы приходим в раздевалку, обсуждаем план тренировки, одеваемся и выходим встречать детей. Желаем им хорошей тренировки. Тахир Вәлиевнең һәр көне менә шулай башлана. Балаларны исә ул бозга чыгар алдыннан каршылый. Булачак хоккейчыларның әзерлеге бик җитди. Алар берсе дә соңга калмыйча укытучыны сабыр гына көтеп торырга тиеш. Тренерның 40 укучысы бар. Еш кына балаларны бирегә мәктәпкә йөри башлаганчы ук алып киләләр. Тахир Мәхмүтулы үзе дә спортка иртә килә. Моя хоккейная карьера началась с того, что меня отец привел на игру, спросил, нравится ли мне, я ответил, что да, и все с этого все и началось. Заставило остаться в хоккее то, наверное, дух соперничества, то, что всегда хотелось быть первым, никому никогда не уступать. Бер кайчанда бирешмәскә дигән девиз астында Тахир Мәхмүтулы балаларны да тәрбияли. Үзе белгән барлык хоккей уйнау серләрен укучыларына җиткерә ул. Һәм барлык тренерлар кебек үк ул булачак чемпионны тәрбияләргә хыяллана. Чем ребенок больше раз упадет, тем быстрее он поймет, что он делает неправильно. Стараемся воспитывать дисциплину, то есть, если ребенок смотрит на тебя, он понимает, что ты ему говоришь. Если не понял, упал, встал, повторил еще раз. Холык тәрбияләү, физик күнегүләр, җитезлек үстерү, сәламәт яшәү рәвеше, командада эшли белү. Буларның барысында хоккей бирә. Иң мөһиме спортны кабул итәргә кирәк. Шул җаваплы мизгелдә сабыйларның йөрәгенә ачкычны остаз таба. Мне нравится кататься, потому что я получаю от этого результат. Я делаю свое здоровье лучше. Мне тренеры все нравятся. Я люблю ходить, потому что я хочу попасть в Борис, настоящую сильную школу. Когда-то я не хочу на тренировки ходить, потому ноги уставают, все ноги в синяках, вот. Классно. Я хочу стать командиром команды. Тахир Вәлиев өчен спорт яшәү мәгънәсе белән бер. Үзенең йөрәген, җанын биреп эшли ул. Балаларны тәрбияләү, спортка мәхәббәт үстерү күпкә тора. Мөгаен шундый укытучыда булачак чемпионнар да үзләрен көттереп тормас. Таңсылу Насырова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казахстан.